Өченче локация. Ресторанның икенче катына неоконструктивизм рухында эшләнгән винтлы баскыч алып бара. Баскычлар һавада очып йөри кебек һәм өскә күтәрелеп, әйләнү динамикасын тудыра. Баскычның җиңел латун киртәсе бу эффектны көчәйтә. Пилон якты мозаика белән бизәлгән. Спираль баскычлар совет авангарда архитекторларының һәм модернизм пионерларының яраткан форматы була. Шаһитләр нәрсә сөйләгәнне тыңлап узыйк. Очень хорошо помню эту лестницу. Мне почему-то она очень нравилась. Тогда, в детстве, она мне казалась какой-то необычной. И еще я помню, там стояло где-то пианино на 2-м этаже. Я, когда к маме приходила, играла на нем. Шундый ук мозаика белән ресепшн һәм ресторанга парадлы керү җирләре дә бизәлгән була. Хәзер, кызганычка каршы, алар сакланмаган, әмма сез аларны фотосурәтләрдән карый аласыз. Мозаикадан тыш, баскычның уникаль латун материалы да сакланган. Хәзер алар ныклык өчен эшкәртелде. Шулай ук идәннең таш өслеге дә сакланган. Киләсе локацияга күчик. Беренче каттагы шоу залга юл тотыгыз.